İhlas көңілден сізні барыңызны Дәулет Советі депутатлары исеменнән, рәисебез, безнең Дәулет Советында да рәис Фәрит Фәрулла улы Мөхәммәтшин исеменнән, ихлас күңелдән үзем кушылып, сезне шушы матур бәйрәм белән тәбрик итәм. Менә барысы да шатландыра бүген. Матур көнедә, менә дигән мәктәптә, иң шатландырганы, менә шушындый күп балалар мәктәпкә килүе. Менә иң зур нәтиҗә, иң зур казаныш безнең, шундый балалар булуы авылда. Бәйрәмнәр матур булсын, мөбарәк булсын, матур итеп укырга балалар, ныклы белем тупларга, чын-чынлап торып, яшь буын балалары гражданнар позициясында булып, илен, ватанын, республикабызны сөеп, тугры булып анырга, шундый патриотлар булып үссеннәр иде. Һәм әлбәттә мин сезгә барыгызга да исәнлек, саулык телим, матур, тыныч гомерләр телим. Бәхетле яшәгез, мул тормышта, матур тормышта. Бәйрәм белән сезне. Мәктәпләрдә куңгыраулар шыңы хәбәр итә бүген һәркемгә яңа уку елы башлануын гүзәл Татарстан җирендә.